22 июльдә веломарафон хезмәт коллективлары вәкилләре белән бергә актив мөселманнарны, дус гаиләләрне җыйды. Старт алдыннан район башлыгы җылы теләкләрен җиткерде. Велосипедта йөрүне бу спорт төре белән мавыккан кешеләр аеруча хуплады. Бездә җәйләр бик кыска, һәрбер матур көн ул кадерле. Һәм инде менә мондый мөмкинлек булганда, урамда бер-бер белән күрешеп, саф һавада әзрәк җиңел генә велопробежка белән үтәргә без инде бу чараларны кулланырга тырыштык. Шуңа күрә менә берничә көн яңгырлар яуды безнең, салкыннар булган. Яңадан кояш чыккач, кыш җиткәнче балалар белән, әти-әниләр белән бергә җыелышып, шундый велопробега оештырырга булды. Сәламәтлек 5 еллыгы программасы җирлегебезнең өлкәннәрен дә, кешеләрен дә бер йодрыкка туплый. Мөслим йөрәге скверыннан старт алган маршрут гадәттәгечә Мөслимнең Пушкин-Гагарин, Яшьләр, Тукай, Вахитов, Банк урамнары буенча дәвам итте. Шушы велопробегка Мөслимнән бүген килгәннәр, кичкенәләр, урта яшьтәгеләр, өлкәннәр, һәм менә безнең кебек семья белән килүчеләр дә бар. Бу сәламәт яшәү рәвешенең тагын бер чагылышы. Biz гаиләбез белән сәламәтлек 5 еллыгы кысаларында оештырылган һәрбер спорт чараларына кушылабыз. Әлеге чараларда барлык кешеләрне дә актив катнашырга чакырып калабыз. Мөслимдә велосипедта йөрү матур традициягә үрелде. 200дән артык райондашыбыз көннең кызулыгына карамастан велосипедка утырды. Мөслим урамнары буйлап хәрәкәт имин булсын өчен велоспортчылар колоннасын районның даи машиналары озата барды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.